Мәскәүнең Вахтангов исемендәге театры сәхнәсендә режиссер Айдар Жаббаровның «Хуш авылым» спектакле уйналды. Әлеге спектакль режиссура дәресләре фестивале программасына кертелгән иде. Мәскәү тәнкыйтьчеләре әлеге спектакльгә нинди бәя бирделәр соң? Алдагы язманы карыйк. Танылган Вахтангов исемендәге театр сәхнәсе мондый куелыштагы спектакльләрне инде күптән күрмәгәндер мөгаен. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының «Хуш авылым» әсәре турында сүзебез. Спектакль 5-нче театр сәнгате биеннале режиссура дәресләре фестиваленең программасына кергән. Бу спектакльдә бер генә герой түгел, һәрбер кешенең берничә характер, берничә герой. Мин үз әбиемнең монологын сөйлим. Шулай туры килде. Мин кешеләр эзләгәндә үз әбиемне эзләп таптым һәм үз әбием белән әңгәмә корып, аннан интервью алып, аны уйныйм. Бу инде минем өчен зур бәхет. Яшь режиссер Айдар Жаббаров сәхнәдә күпләрнең хатирәләрен яңартты. Кечкенә татар авылларының тарихы анда яшәүчеләрнең монологлары аша төзелә. Бу проектта катнашу ул минем өчен уку дәвам итә кебек. Чөнки һәрбер фестивальдә коллегаларга карап, укытучыларга карап гел нәрсәгә өйрәнәсең. Сәхнәдә артистлар җырлый да, гармунда да уйный, татар мәдәнияте турында фикер дә алышалар, көләләр, елыйлар. Персонажларның хис-кичерешләре аша элек тормыш кайнап торган мөхитне күзалларга мөмкин. Без инде җәйкене чыгып китеп, күп кенә авыллардан шулай интервьюлар алып кешеләрдән. Минеке инде безнең үз авылыбызга кайттык, үз Мамадыш районында. Безнең янда Хикмәтулла исемле бер бабабыз бар, инде 95 яшь, инде артып та киткәндер. Алар менә ул авылда, кайчандыр ул авылда 72 хуҗалык булган, хәзер анда 3-4 хуҗалык кына калган. «Хуш авылым» документаль спектакль җитди әсерлек таләп иткән. Режиссер һәм артистлар бетеп барган 20дән артык татар авылында була. Салаларда яшәүчеләр белән 60 интервью яздыралар. Булар барысы да Мәскәү тәнкыйтьчеләрен битараф калдырмый. Это работа совсем молодого режиссера, который очень ответственно, серьезно и как-то достойно отнесся к судьбе своего народа, пожелал исследовать корни, но уже не художественно, не на основе прозы, а на основе документальной работы. И он эту работу осуществил, он проехал по 60 деревням, поэтому я думаю, что этот спектакль входит в то самое явление национальной татарской культуры. Режиссура дәресләре фестивалендә үз хезмәтләрен яшь катнашучылар да, тәҗрибәле осталар да тәкъдим итте. Режиссер Айдар Жаббаров 3 лауреат арасында. «Хуш авылым» спектаклендә документаль дөреслекне кискен театр формасында ышандырырлык итеп җиткерә алган өчен бүләкләнде. Эльвира Хөснетдинова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү.